Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Rasulillah. Ahiret derslerini devam etemiz. Hem biz sizin bilen kitapның яңа bir temasına kiremiz. Ул да булса кешеләрнең кыямәттәге хәлләре. Кемнәр үзләренең иман яки имансызлыкларына күрә, кылган изгелекләренә яки гынахларына күрә нинди хәлдә булачаклар. Әлбәттә, бөтен кеше бер тигез була алмый бер ничектә. Бөтен кеше бер дәрәҗәдә була алмый бер ничектә. Шуңа күрә Аллаһ Субханаху ва Тәгалә үзенең дөньядагы вакытлыча тормышын хәерле изге эшләрдә үткәреп, нәрсә булса да гадел булырга тырышкан, иманын саклаган, дөреслекне саклаган бәндәләре белән әлбәттә бер дәрәҗәгә куймас инде кемнәрне? Кифрлеккә чумган, динсезлеккә чумган, бызыклыкка чумган адәмнәрне ул бер ничектә Аллаһ бер дәрәҗәгә куймый. Бу дөньяда әле алар буталырга мөмкин, күренмәскә мөмкин, чөнки бу дөнья сынау дөньясы. Әмма үлем фәрештәсеннән үк инде китә. Үлем фәрештәсе берәүгә бер төрле килә, икенчесенә икенче төрле килә. Кабердә берсенә бер төрле. Без бит әйттек, кабер яки иҗмах бакчасының бер бакчасы, яки тамук чокырының бер чокыры дидек. Шулай бит, менә кыямәттә дә һәр берсенең халәте үзенең иманына, гамәленә күрә була. Бу китапның авторы ул инде кешеләрнең кыямәттәге хәлләре дигәндә кешеләрне өч төркемгә бүлә. Өч төркемгә бүлә. Һәм беренчесе ул кафирләр. Әлбәттә, кемнәр кифрлек кылды, кифрлек инде ул иң зур гынах, шулай бит инде. Һәм ул кешегә инде Аллаһның кыямәттә һичбер рәхмәте, һичбер рәхим шәфкате булмаячак, кызгануы булмаячак. Шуңа күрә иң яман хәл, иң яман халәт кафирләрнеке булачак. Икенче төркем ул мөселманнар, әмма гынахка чумган мөселманнар. Ягъни тақвалыгы загыйф булып, күп мәсьәләләргә җиңел караган, ләкин мөселман. Әлхәмдүлилләh, ул мөселман, аның иманы булган, ул кифрлек кылмаган, шулай да гынахларга чумган мөселманнарның хәле нинди булачак? Анда инде без бүләчәкбез, нинди гынахлар өчен нинди җәзалар булачак кыямәт көнендә. Чөнки ул, мәсәлән, алдакчы икән, ялганчы икән, аның үзенең булачак гынахлары, хыянәтче икән, үзенеке килешүне боза икән, килешүдә тора алмаса, аның үзенең була тәкәббер мөселманнарның. Ул мөселман, әмма ләкин тәкәббер. Буламы шулай? Үзен башкалардан өстен дип уйлый. Шулай бит, үзен әллә кемгә куеп, масаеп йөри, ләкин мөселман. Әлбәттә, ул кафирләр белән булмый. Чөнки тегесе кифрлектә бөтенләй. Монсы мөселман, ләкин тәкәббер булу сәбәпле аның үз хәләте, үз җәзасы булачак. Һәм өченчесе инде ул Аллаһка тақва булган, изге гамәлләр кылган бәндәләрнең хөрмәтле, ихтирамлы, дәрәҗәле, сөенечле хәлләре. Менә шулай эшкә бүлә. Әйдәгез бүген беренчесен тырышык инде иншаллах карап чыгарга. Ул бу беренче теманы бик ул киң итеп аңлата, ләкин мин тырышам инде бүген аны тамамларга. Бигрәк тә ул тема куркыныч булу сәбәпле бер-ике көн инде без бер-ике дәрес безнең булай да җиңел булмады. Монсы да гел-гел шулай китсә, аннан кача башларсыз шулай берәм-берәм. Алла сакласын. Кафирләрнең кыямәт көнендәге хәлләре. Әлбәттә, бер яхшылык та көтә алмыйлар инде алар кыямәт көнендә, шулай бит. Чөнки үзләре кифрлектә булдылар. Шуңа күрә аларга килә хурлык, килә гаҗизлек, чөнки бер нәрсә эшли алмыйлар, бер нәрсә үзгәртә алмыйлар. Гаҗизлек, шулай бит инде. Килә кайгы, чөнки моннан да зур кайгы ул була алмый бер ничектә. Һәм килә өметсезлек. Өметсезлек, чөнки анда инде өмет булмый. Анда бетә өметләре. Әле ниндидер өмет баглап торсалар да, анда бөтен өметләре бетә. Шуңа күрә хурлык,
гажизлек, кайгы һәм өметсезлек. Менә шушы нәрсәләр аларга килә. Әйдәгез шуларны аерым-аерым аятларда карап китик. Аллаһ Тәгалә Мәгарич сүрәсенең 43-44 аятларында әйтә, менә шушы хурлык турында. Яума яхруджуна минал аҗдафи сира'a. Аллаһ Тәгалә әйтә, кыямәт көнендә ди, алар үзләренең каберләреннән ди ашыга чыгырлар ди. Чөнки аларны инде беркем дә көтеп ятмый. Шулай бит инде. Беркем дә аларны кыстап утырмый. Сурга өрелде, кабер ачылды, һәм алар нәрсә тезелешеп ашыга каян тавыш килгән шунда ашыгачаклар инде. Шунда омтылачаклар сира'a ди. Ашыгырлар ди, ашыгып барырлар ди. Кәаннәһум иля нусубiyyu фидун. Әйтерсеңлә алар ди дөньялыкта үзләренең путларына ашыгалар ди. Чөнки алар бит инде Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыласы урында нишләделәр? Үзләренә Аллаһыдан башка гыйбадәт кылу өчен затлар таптылар. Һәм шуларга гыйбадәт кылу өчен ашыгалар иде. Ләкин дөньялыкта алар үзләренең путлары янына сиенеп барсалар, борыннарын өскә күтәреп, тәкәберләнеп, масаеп барсалар, монда нәрсә? Алар хурлык кимсетелгән хәлдә, хурлык хәлендә барачаклар. Хашиатан абсарухум ди, куркудан аларның күзләре тынган булачак, катып калачак. Аның турында узган дәрестә сөйләштек. Шулай бит инде. Тархакухум зилла, һәм хурлык аларны бүтән яктан каплап алыр ди. Кая гына карасаң да бернинди дәрәҗә, бернинди горурлык юк, хурлык бүтән яктан аларны хурлык каплап алыр ди. Заликал яумул лази кану ю'адун ди, һәм бу ди аларга вагъда ителгән көн булыр ди. Менә шушы инде аларга вагъда ителгән көн булыр ди. Алар аңа ышанмадылар, шулай бит. Күфрлек кылдылар, ләкин аларга вагъда ителгән көн шушы булыр ди. Менә шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Тархакухум зилла ди. Бүтән яктан аларны хурлык. Ул ахираттагы хурлык нәрсә? Ул дөньядагы хурлык белән нәрсә? Чагыша алмый берничек тә. Ахиратның хурлыгы, Алла сакласын, бик куркыныч булачак. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Камар сүрәсе 6-8 аятларда әйтә. Фатавалла анхум. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Алардан борылды, кит алардан ди. Ягъни бу дөньяда инде алардан ярактыр ди, шулаймы? Яума яд'у да'i иля шай'ин нукр. Һәм кыямәт көнендә ди Аллаһының фәрештәсе ди аларны чакырыр. Кайда? Бик авыр булган нәрсәгә ди. Бик авыр булган нәрсәгә ди. Хушшан абсарухум ди. Аларның ди яхруджуна минал аҗдафи кааннахум җурадун мунташир. Аларның ди карашлары курыккан хәлдә булыр ди, куркып калыр ди. Һәм нәрсә аска карар? Яхруджуна минал аҗдафи, һәм алар каберләреннән чыгырлар ди, кааннахум җурадун мунташир. Шәшелгән, куркудан шәшелгән саранчалар кебек, шикерткәләр кебек булыр ди. Менә бөҗәкләргә килеп куркытсаң, нишлиләр? Шо башлыйлар. Менә шулай шибеннәрдә шулай бит. Менә шушы таралган шикерткәләр кебек булырлар ди. Таралышкан шикерткәләр кебек булырлар ди. Мухтиина иля да'ди, һәм алар ди шушы чакыручыга таба омтылырлар ди. Якулул кафируна хада яумун асир. Һәм шул көнне ди кафирләр әйтерләр ди. Бу бигрәк авыр көн икән дип әйтерләр ди. Бу бигрәк авыр көн икән дип әйтерләр ди. Һәм шуннан да менә бу көнне кафирләр өстенә бик зур хурлык киләчәк. Алар инде беркемдә баш күтәрү булмаячак. Беркемдә, чөнки алар бит үлем фәрештәсен татыган. Шулаймы? Каберләре кыскан бит инде аларны.
Кыямәттә үз күзләре белән бөтен нәрсәне күргән, шуңа күрә беркем дә алар белән теге урысча әйткәндә нянчиться да итмәячәк, беркем дә аларны юатмаячак, беркем бер нәрсә аңлатмаячак. Шуңа күрә бөтен яктан аларга инде хурлык, алар шундый кимсетелгән хәлдә, буйсынган хәлдә, куркудан калтыранган хәлдә тавыш кайдан ишетелә, шунда ашыгачаклар алар. Шунда ашыгачаклар. Һәм менә бу ашыгуны чагыштыра инде Аллаһ Тәгалә нәрсә белән? Шәшелгән шикерткәләр кебек ди. Чабышкан кебек, менә шушы шикерткәләр шулай чабачаклар ди. Һәм менә монда инде алар үзләре таныячак. Бу авырның, бу көннең нинди икәнен? Бик авыр. Хәза яумун асир. Шунда кафирләр әйтерләр ди, бу бигрәк авыр көн икән дип әйтерләр ди. Алга таба Ясин сүрәсе 51-нче 52-нче аятлар. Ва нуфиха фис-сур. Аллаһ Тәгалә әйтә, менә ди сурга ирелер ди, бу инде икенче мәртәбә, шулай бит. Фа иза хум минал аҗдафи иля раббихим янсилун ди. Һәм менә алар ди, шушы сурга ирелгәннән соң алар ди каберләреннән чыгып Раббыларына агылырлар, юнәлерләр ди, Раббыларына юнәлерләр ди. Шул вакыт алар әйтерләр ди, калу я вайлана, эй хәсрәт безгә, эй кайгы безгә, мен баъаthana мин марқадина, кем безләрне йоклап яткан каберләребездән уятты ди, тыргызды ди. Кем безне ди, тыргызды ди. Без шушы яткан каберләребездән кем безне тыргызды ди. Хәза ма ва'ада ар-рахману ва садаqa al-мурсалун. Бу ди ар-рахман, ягъни рахимле Аллаһ вагъда иткән көн ди. Сезгә вагъда иттеме? Тыргызачакмын дип. Менә шушы көн ул ди. Ва садаqa al-мурсалун. Һәм ул җибәргән пәйгамбәрләр дөресен әйткән икән ди. Дөресен әйткән икән ди. Алар шаммадылар инде, шулай бит. Әмма ләкин алар дөресен әйткән икән ди. Бу Ясин сүрәсе 51-нче 52-нче аят. Һәм менә монда инде галимнәр әйтәләр, ни өчен алар ди безне яткан каберләребездән тыргыздылар дип әйттеләр ди. Монда сүз бармы ди, алар рәхәтләнеп анда йоклап яткан дип ди. Алар анда ди бик каты газапта булдылар ди. Ләкин алар ди шушы каты газапны татысалар да ди, алар белделәр алда көткән нәрсә? Тагы да авыр булачак. Шуңа күрә алар риза иделәр. Инде мондагы газапта ятырга алар аны хәерлерәк күрделәр. Шуңа күрә каты газапта ятсалар да, аларны кабердән тыргызгач нәрсә? Алар әйттеләр, эй хәсрәт безгә, кем безне тыргызды? Шушы яткан каберләребездән дип әйтәчәкләр ди. Шуңа күрә алар беләләр, ягъни авырлык булса да, алдагы авырлык нәрсә? Тагы да куркынычрак. Моның турында без хадислар үттек сезнең белән. Шулай бит? Шуңа күрә алар беләчәк, аларны нәрсә көткән. Һәм менә бу белү ул тагын да нишләтә? Ул инде тагын да зур хәсрәткә, тагын да зур авырлыкка сала. Авырлыкка сала. Шулай ук алга таба. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә аларга карата бу көнне кырыс булачак, ләкин Аллаһ залимме? Юк. Аллаһ залим түгел. Аллаһ бер кемгә дә тузан бертиге кадәр дә зулымлык кылмый. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә диде? Инни харрамту зулма аля нафси диде. Иң беренче зулымлыкны мин кемгә тыйдым диде? Үз-үземә тыйдым диде. В первую очередь Аллаһ нәрсә диде? Я запретил несправедливость, самому себе. Шуңа күрә Аллаһ беренче үзен залим булмыйсың диде. Һәм сезнең арагызда да мин аны харам кылдым, бер-берегезгә зулымлык кылмагыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кемнедер хурлыкка төшерә, кемнедер газапка тарта икән, все это по заслугам. Бер кемгә дә Аллаһ артыгын бирми. Бер кемгә дә тиешеннән артыгын бирми. Савапны бирә, җәннәтне бирә, арттырып бирә. Бер кемнең дә кала торган эше җәннәт бәясенә тормый. Чөнки җәннәтнең бәясе нәрсә? Күпкә күбрәк. Мәсәлән, игә бер әти кайта да
ниндидер бүләк алып кайта. Кыйбатлы, бик кыйммәтле. Һәм балаларын әйтә. Әйдәгез ди, кайсыгыз бер өйдә яхшы эш эшли ди, мин аңа шушы мәсәлән, анда телефонны 100 меңлек бирәм ди. Алар бит инде бер кичтә берсе дә 100 меңлек эш эшли алмый. Шулаймы? Ләкин әтисе карый кайсысы ныграк тырыша, ул аңа нишли ул телефонны? Ул аңа бүләк итә. Шуның кебек Аллаһ Тәгалә җәннәтне шундый җәннәт әзерләгән. Аның бәясе сатып алырлык түгел. Туганнан алып үлгәнче башыңны сәҗдәдән күтәрмәсәң дә, нәрсә? Бар җәннәткә кирим эшләй алмыйсың. Пәйгамбәребездән сорадылар, хәтта синең гамәлең дә җәннәтлек түгелмени? Минеке дә җәннәтлек түгел диде. Ә каян җәннәт? Аллаһ бүләк итә. Кем тырыша, Аллаһ бүләк итә, рәхмәт. Җәннәтне арттырып бирә. Ә җәһәннәмне, газапны, хурлыкны, хәсрәтне Аллаһ бер кашан да артыгын бирми. Гынахны да бер кашан да артыгын язмый. Шуңа күрә монда кемдер тыңлап утыра икән хәзер, бу мискиннәр менә, алар они этого заслужили. Аллаһ сакласын. Димәк, аларда шундый күп булган явызлык. Ә Аллаһ бит бер нәрсәне дә читтә калдырмый. Ул күрә бөтен әйберне. Шулай бит. Әлбәттә, бу кешеләр җинаятчы булдылар. Алар Аллаһ Тәгаләгә каршы чыктылар. Аның тәкәбберлек белән динен инкар иттеләр. Шулай бит инде. Тәкәбберлек белән аның динен инкар иттеләр. Һәм Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылудан баш тарттылар. Шуңа күрә алар каршы чыкканнар өчен Аллаһ Тәгалә аларны шундый хурлыкка төшерә. Һәм нишли? Ничек аларны тагын да хурлык белән буйсындырып була, мискин хәлгә төшереп була, Аллаһ аларны кыямәттә төшерә. Һәм шуның берсе, аларны Аллаһ кандалалар белән кадаклый. Ягъни алар шылбырлар белән сүрәп чыгачаклар кыямәт көненә. Ягъни бу аларның тагын бер нәрсәне күрсәтә. Аларның мискин, сындырылган, ягъни аларны сындырылган, чөнки бетте анда алар белән бер бу дөньяда Аллаһ бер күфрлек кыла, Аллаһ көтә, кешеләрен җибәрә, Фиргаунга да Муса белән Харунны җибәрде. 9 мөгъҗиза җибәрде. Шулай бит инде. Көтте. Юк, тегесе аңына килмәде, тәкәбберлеген җиңә алмады. Кыямәттән белән Аллаһ алайттырып нянчит итмәячәк. Шуңа күрә нинди хурлык була, бөтенесен алачаклар. Һәм менә шуның берсе, алар киләчәк нәрсә белән? Кандалаларын сүрәп, шылбырларын сүрәп киләчәкләр алар. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ибраһим сүрәсе 48-50 аятлар. Яума тубаддалул арду гайрал арди вас самават. Ул көнне ди, җир һәм күкләр башка җир, башка күкләр белән алышыныр ди. Ягъни ул мәхшәр җире дип аталса да, ул башка җир булачак. Шулай бит? Аның сыйфатлары башка, без сезнең белән әйттек. Ул ак булачак, кан түгелмәгән булачак, аппак он кебек, хәтта зәңгәргелтерәк, кызгылтырак төстә дип тә килә. Шулай бит инде. Кыелган, эрителгән көмеш кебек дип тә әйттек. Шулай бит инде. Башка җир һәм күкләр дә башка булыр ди. Ва баразу лиллаһил вахидил каххар ди. Һәм алар ди килеп басырлар ди. Бердән бер булган һәм кеше каххар диләр бит инде, Аллаһның каххары диләр. Ул каххар начар сүз түгел. Әл-Каххару Аллаһның бер исеме. Ягъни Әл-Каххар кеше бөтен нәрсәгә җитүче, могущественный, ягъни кемне тели, нәрсә? Урынына да утыртала, сындыра да ала, юкка да чыгара ала. Шуңа күрә Аллаһның каххары төшмәсен дип, яки каргарга ярамый инде, Аллаһ сакласын, ул сүзне кулланырга. Ләкин бу Аллаһның кеше сиңа төшсен дигән сүз, ул бик куркыныч сүз инде. Ә булай каххар ул Аллаһның исеме, Әл-Каххар. Аллаһ могущественный дигән сүз. Вахидул каххар. Монда да шулай килә. Вахид бердән бер, каххар ул инде кеше бөтен нәрсәгә җитүче, каххарлы була. Ва тарал муҗримина яума идин, һәм ул көнне син гынахка чумган кешеләрне күрерсең ди, муқаррарина фил асфад. Алар ди нәрсә? Шылбырлар белән, кандалалар белән богауланган булырлар ди. Кандалалар белән оковы була инде, закованный була инде в цепи.
Сәрабилухум мин қатиран дей, һәм аларның киемнәре дей, эрителеп агызылган сумала. Қатиран дигән сүз инде ул аны сумала кебек диләр. Менә безнең сумала бар бит, смола. Ягъни шуны яндыралар да, ул бит эри, һәм кешеләрнең тәннәренә агызалар. Ул тәннәрендә катып кала. Менә бу аларның нәрсә? Киемнәре була инде. Шул киемнәре була. Сарабилухум мин қатиран ва тагша вуджухахумун нар, һәм аларның йөзләре ут белән капланган булыр ди. Ут белән менә. Шуңа күрә кайсы яктан алсаң да газап, хәсрәт, үкенеч, хурлык, шулай бит инде. Түбәнчелек, буйсыну, менә шуңа күрә чылбырларын сүрәп, һәм менә Имам ат-Табари, ул инде безнең ничек әйтергә классик тәфсир авторы Имам Табари, мәсәлән Ибн Касир кебек, Имам Табариның тәфсире бар, Табария тәфсире. Ул шушы аятка тәфсир кылып әйтә. Кемнәр ди Аллаһ Тәгаләгә иман китермәделәр ди, ягъни күфрлек кылдылар ди. Шулай ук Аллаһ Тәгалә белән башка затларны аңа тиңдәш кылдылар ди, Аллаһтан башка затларны, ягъни ширк кылдылар ди. Бу көнне ди алар ди башка җирдә пайда булырлар ди. Әлбәттә бу башка җир булачак, шулай бит. Һәм аларны ди нәрсә? Чылбырлар белән богаулап алып килерләр ди. Чылбырлар белән богаулап алып килерләр ди. Ягъни Имам Табари әйтә, аларның ди аяклары, куллары һәм муеннары бер-берсенә бәйләнгән булыр ди. Ягъни шушы чылбырлар белән бер-берсенә бәйләнгән булырлар ди. Һәм бу ди чылбырлы кандалалар булыр ди. Чылбырлы кандалалар булыр ди. Бу Имам Табари шушы аятны тәфсир итә. Шуңа күрә кайсы яктан алсаң да нәрсә? Аларга инде хурлык, газап булачак инде. Алга таба тагын бер газап, ул кояш. Ул кояш. Димәк, кыямәттә кояш булачакмы? Кыямәт көнендә кояш булачак. Ләкин җәннәттә кояш бармы? Җәннәттә кояш юк. Җәннәттә инде әйтелә күләгә була, анда көн-төн юк. Җәннәттә гел көндез була, гел якты була, әмма ләкин кояш иссесе яндырмасын өчен кеше ничектер күләгә астында булачак, рәхәттә булачак инде. Кемдер тели икән миңа бер кояш бир әле дип. Аллаһ аңа кояш бирәчәк иншалла. Чөнки җәннәттә ни телисең шул була. Аллаһ Тәгаләнең бер газабы кыямәттә ул кояш газабы. Аллаһның әмре белән кешеләрнең баш өсләрендә булган кояш шул кадәр якынайыр, ягъни кояш төшәчәк, якынайыр, хәтта кешеләр белән кояш арасында күпме кала? 1 миль ераклыгы кала. 1 миль ераклыгы кала. Һич шиксез, әгәр дә кешеләрнең элеккеге табигатьләре калган булса, организм, табигать, природа элеккеге калган булса, алар нишләрләр иде? Янып бетәрләр иде. Уйлап карагыз, бүген кояш бездән 150 миллион километр ераклыкта урнашкан. 150 миллион километр. Экваторда кояш туры карый икән, анда да яндыра. Әле бездә дә тирене яндыра, шулаймы? Ә монда кеше белән кояш арасы 1 миль кала. Без сезнең белән әйттек, кешенең табигаты дөньядагы кебек булмаячак дидек. Шулай бит? Мәсәлән, нинди искә төшерегез, нинди айырмалар? Без дөньяда күрмәгәнне күрәчәкбез. Шулай бит инде? Мәсәлән, җиннәрне, фәрештәләрне күрәчәкбез, ә бу дөньяда күрмибез. Шулай ук тагын бер айырма, без үлмәячәкбез. Анда үлеп булмый. Үлем килсә дә үтерә алмый безне. Һәм без сезнең белән әйттек, үлемнең үзен нишләтәчәкләр? Үзен чалачаклар, үзен үтерәчәкләр үлемнең. Сарык рәвешенә киләчәк үлем, һәм Аллаһның әмере белән фәрештә сарыкны суя, һәм әйтә, үлем бетте. Бүтән берегез дә үлми диячәк. Ә үлем кемнеңдер иң зур хыялы булачак. Ансы турында да бар монда. Алга таба. Шуңа күрә һич шиксез табигать үзгәрмәгән булса, без мондагы дөньядагы кешеләр булып калган булсак, 1 миль ераклыктагы кояшка исән калмас идек. Әмма ләкин
кешеләр кыямәттә үлмәячәкләр. Һәм шушы эссегә аларның тәннәреннән тир агачак. Аларның тәннәреннән тир агачак. Һәм иң беренче алар басып торган җир ул тирне үзенә сеңдерәчәк. Аннары соң җирнең сеңдерелеге калмагач, ул күлдәүк булып җыелачак. Һәм кешенең никадәр гынахасы булса, шуның кадәр ул тирендә күмеләчәк. Күмеләчәк. Үз тирендә. Кешенеке кирәкми, үзенеке җитә. Һәм пәйгамбәрбез Әл-Миқдад ибн әл-Әсвад исемле сахаби, Аллаһ аннан разый булсын, ул әйткән: "Мин Аллаһның илчесенең шундый сүзен ишеттем", ди. Кыямәт көнендә ди, кояш кешеләргә шул кадәр якынайыр дип әйтте, ди. Ул алардан 1 миль ераклыгында калыр, ди. Һәм галимнәребез әйтә, нәрсә ул миль, ди? Мильнең 2 мәгънәсе бар. Берсе үлчәү берәмлеге, неважно, морская миль, мындай миль, ул чакрым, километр дигән кебек бар үлчәү, единица измерения расстояния, шулаймы? Ләкин гарәпләрдә тагын 1 миль булган. Миль. Нәрсә ул миль? Хатын кызның күзенә сөрмә тарта торган таякчык. Менә сөрмәгә шулай порошок бит инде. Салганнар да шул таяк белән күзгә сөрмә сөрткәннәр. Миль. Ягъни бу нәрсәне күрсәтә, хадистә пәйгамбәрбез әйтмәде. Бу нинди миль турында сүз бара? Тегесеме, бусымы? Ләкин кайсыгын алсаң да, нәрсә? Бик якын булачак. Бик якын булачак. Сахих Муслимда килә, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Кешеләргә килгәндә, ди, алар кыямәттә, ди, гамәлләренә күрә тирләренә күмелерләр, ди. Кайберләренең тирләре, ди, тубыкка җитәр, ди. Тубык нәрсә ул? Щиколотка. Ага. Кемнәрнекедер тезгә. Өченчеләрнең билгә, кайберләренең тирләре авызларын каплар, ди. Ягъни авызлыклар дип әйтә инде. Авызларын каплар, ди. Һәм пәйгамбәрбез бу сүзне әйткәндә, ул кулы белән авызын күрсәтте. Кайберләренең ди авызларын каплар, ди. Ягъни нәрсә? Менә шуңа кадәр тиргә менер дип әйтте инде. Бу Имам Муслимда килә. Шулай ук Бухари Муслимда килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның килә сүзләре, моны Абдулла ибн Гумар ибн Хаттабның улы тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Мутаффифин сүрәсенең 6-нчы аятын укыганда, без узган дәрестә укыган игана, "Яума якумун насу ли раббил галамин". Ул көнне, ди, кешеләр, галәмнәр хуҗасы Аллаһ каршына басырлар дигән сүзне укыды, ди. Һәм әйтте, ди, кайберләре, ди, алар үзләренең тирләренә, ди, колакларына кадәр капланырлар, ди. Ягъни тиресе җыелып, нәрсә? Тир җыелып, колагына хәтлек менер, ди. Бу дөньяда кешедән андый тир чыга алмый. Әмма ләкин бу ахирет. Монда организм башка. Шуңа күрә чагыштырып булмый. Кемдер әйтергә мөмкин, что за инде 1 миль ераклыкта бу дөньяда булса яныр иде бетери, үлер, эш бетте. Эш бетте, үлә дә бетте. Шулаймы? Тегендә үлеп булмый. Ул янмый, ул тирли. Ләкин шул кадәр эссе була. Тир шул кадәр чыга, хәтта кемнеңдер инде колагы эченә менеп җитәчәк. Алга таба. Булар бөтенесе Бухари, Муслим хадисләре, булар сахих, ягъни иң югары дәрәҗәдәге дөрестлектәге хадисләр, булар тикшерелгән, моннан да көчле хадисләр була алмый, ягъни сахих дәрәҗәсендәге. Бухари, Муслимда килә. Шулай ук иң авторитет источник 2 Бухари, Муслимда. Абу Хурайра радиллаһу анху тапшыра, кыямәт көнне, ди, кешеләрнең тирләре шул кадәр агыр, ди. Хәтта басып торган җирләренә, ди,
70 терсәк аска төшерде. Жер сеңдерә, жері сеңдерә торган. Сразу чыкмый. 70 терсәк аска төшерде. Һәм кайберләренең тирләре ди авызларына кадәр менерди, кайберләренеке колакка менеп җитәрди. Авызга бу кайчаннан соң? 70 терсәк тегендә төшкәннән соң. Инде сеңми башлагач, нәрсә эшли? Өскә менә башлый. Шуңа күрә, моны бу дөньяда күз алдына китереп булмый. Чөнки бу дөньяда кеше алай тора да алмый, түзә дә алмый, алай тирли дә алмый, ул кибеп үлер иде, шулай бит инде. Ләкин кыямәттә үлеп булмый. Кыямәттә үлеп булмый. Алга таба. Аллаһ Тәгалә әзерләгән газапны, хурлыкны күргәннән соң, менә аларга нәрсә көтә алар, ниме? Аларның күңелләрендә бик каты үкенеч барлыкка килер. Алар бик каты үкенә башларлар. Алар бик каты кайгыра башларлар. Ни өчен? Вакытында хакыйкатькә иярмәгәннәр өчен. Менә бу халат, менә бу үкенү халаты. Ул тагын бер нәрсә бирә кешегә? Газап бирә. Чөнки кешенең монда ни тәне генә түгел, монда кешенең җаны сызлана башлый. Җаны сызлый башлый. Чөнки ул күрә, әле моны тагын ниләр көтә монда? Тегендә җәһәннәм яна. Монда ни? Менә шунда аларда бик каты барлыкка киләчәк үкенү, кайгы, һәм шуңа күрә дә бу инде кайгы көне дип килә, шулай бит. Кыямәтнең бер исеме без сезнең белән әйттек, ул кайгы көне дидек. Кайгы көне дидек. Һәм Коръәни Кәримдә килә, кеше шул кадәр үкенер ди. Һәм хәтта әйтә, ул ди менә иң күрә алмаган кеше ди, аның өчен кем була? Ул үзе булачак. Менә кай вакыт тормышыңда бик каты хата ясасаң, үзеңне яратасыңмы? Юк, үзеңне яратмыйсың. Шулай бит инде. Менә шуның кебек, кеше үзенең тормышында иң зур хатасын ясады, күферлеккә чыкты. Шулай бит. Хәтта мөмкинлеге бар иманың, иманга килергә, дингә килергә, бар иде. Әмма ләкин нишләде? Баш тартты. Һәм менә шунда шул кадәр ул үзен үзе күрә алмаслык хәлгә килә, шул кадәр үкенешкә килә, хәтта үкенүеннән бармакларын чәйни башлар ди. Фуркан сүрәсе 27-29 аятлар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва яума я'адду з-залиму аля ядайхи" ди. Ул көнне ди, залим ди. Залим, ягъни зулымлык кылучы ди. Ул бармакларын, кулларын чәйни башлар ди. Тешли башлар ди. Һәм әйтер ди: "Яқул, я лайтани иттахазту ма'ар расули сабила" ди. Мин ди Аллаһның илчесе белән бергә аның юлыннан барган булсам, хәерлерәк булган булыр иде дип әйтер ди. Аллаһның илчесе белән бергә барган булсам, хәерлерәк булыр иде дип әйтер ди. Ягъни үкенешеннән нәрсә? Бармакларын чәйни башлар ди. "Я вайлата лайтани лам аттахиз фуланан халила" ди. Эй хәсрәт миңа ди. Фәләнне үземә дус итеп алмаган булсам иде ди. Менә тормышта еш кына кешене кем адаштыра? Дуслар. Шулай бит инде. Кем арбасына утырсаң, шуның җырын җырларсың ди. Ул инде халык шарага әйтелгән, ләкин бар пәйгамбәребезнең хадисе, кеше ди үзенең яраткан дустының динендә булыр ди. Шуңа күрә һәркем кем белән дуслашканын карасын ди. Шуңа күрә бик күп нәрсә тора синең окружениедан, синең общениедан, син кем белән аралашасың. Шуннан да кайбер дусларны аерырга кирәк. Хәтта исламда иң начар әйбер нәрсә? Ике дусны айыру һәм иң саваплы эшләрнең берсе ике дошманлашкан дусны татулаштыру. Кайбер кешеләрне аерырга кирәк. Чөнки бик җүнсез, мәсәлән, балаларны карыйсың, кирәкмәгән кешеләр белән йөриләр. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә ул әйтәчәк: "Я вайлата" ди. Эй хәсрәт миңа ди. "Лайтани лам аттахиз фуланан халила" менә шуңа иярмәгән булсам иде. Шуны үземнең дустым итмәгән булсам иде дип үкенәчәк. "Лaqad adallani ani dhikri"
бәғді из джаәни, ул бит мине дей, Коръәннән тайпылдырды дей, Коръән бит миңа ирешкән иде дей. Яни Аллаһның сүзе, имамнар килде, кешеләр килде, вагазларны җиткерделәр, бөтенесе ирешкән иде дей, шуңа ияреп нәрсә? Ул мине Коръәннән адаштырды дей. Ва кана шайтану лил инсани хазула, һәм шайтан дей кешене ташлап китүче булды дей. Кыямәт көнендә шайтан киләчәкме? Кая минем дуслар, давай мисенне поддержу, а? Юк. Әгәр дә берәрсе әйтә икән, һәм әйтәчәк, мине бит шайтан алдады, мин бит шайтанга бирелдем дип. Шайтан нәрсә диячәк? Юк. Мин аларны нәрсә? Мин аларга бит кил генә дип әйттем, алар үзләре килде ди. Мин беркемне дә генә адаштырмадым дип әйтәчәк. Шуңа күрә шайтан ташлап китә. Алга таба. Безнең әзрәк вакыт бар әле. Ул көнне кафирләр аңлаячаклар. Нәрсәне? Аларның кылган күферлекләре дә, аларның кылган гынахлары да нәрсә? Афу ителәчәкме? Юк. Аларның гынахлары кичерелмәячәк. Аллаһ аларны кичермәячәк. Һәм менә шул көнне аларның өметләре бетәчәк. Өмет Аллаһның рәхмәтенә бетәчәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Рум сүрәсенең 12-нче аятында нәрсә диде? Ул көнне ди Аллаһ билгеләгән сәгать җитерде, һәм ниләр ди? Гынахкар бәндәләр нәрсә? Гынахлылар өметсезлеккә чумар ди. Бетте. Алар аңлыйлар. Все, бетте. Буларның бернинди гынахлары кичерелмәячәк. Кафирның чыннан да гынахасы кичерелми. Гынахлы мөселман булса, аның өмете бармы әле? Бар. Бар, Аллаһ кичерергә мөмкин. Аллаһы Тәгалә үзенә ширк кылудан башка гынахны теләгән бәндәсенә кичерә ала. Шулай бит инде. Шуңа күрә аларның өмет бар, буларның өмет бетәчәк. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә диде? Ул көнне ди, кыямәт сәгате җитеп ди, гынахлы бәндәләр, шушы кафирләр бөтенләй өметсезлеккә чумырлар ди. Алга таба. Менә хәр килеп җиттек үлем турында. Әйттек бит инде үлем юк. Күпме генә үлем сәбәпләре килсә дә, алар үлә алмыйлар. Һәм җәһәннәмдә дә шулай була. Менә бу көнне кафирләр үзләрен көткән газапны белеп, күзаллап, нәрсә? Аларның иң зур теләкләре булачак нәрсә? Үлеп ишереп бетү. Әле моңа ни буларак, нәрсәле? Утка май сибеп, Аллаһ Тәгалә нишли? Без сезнең белән әйттек, хайваннарны терелтәчәк. Шулай бит инде. Хайваннар тереләләр дә, тиешлесен алалар да үләләр. Һәм нәрсә? Җәһәннәмгә кирмиләр. Алар нишлиләр? Алар туфрак кайнана. Һәм менә шунда алар кафирләр моны күреп нишләп торачаклар? Көнләшеп торачаклар. Аларның иң зур теләкләре нәрсә булачак? Без дә үлеп юкка чыксак иде. Без дә үлеп ишереп туфракка әйләнсәк иде. Ниса Хатыннар сүрәсе 42-нче аят. Ул көнне ди, ягъни кыямәт көнне ди, Аллаһыга иман китермәгән һәм илчесенә итагать кылмаган кешеләр ди, аларны җир белән тигезләүләрен теләрләр иде ди. Ягъни үтереп юкка чыгаруларын теләрләр иде ди. Ниса сүрәсе 42-нче аят. Шулай ук кайсы сүрәдә килә әле бу соңгы аятлар? Нәбә сүрәсе. Амма ятасаалун сүрәсе ахыр аятта 40-нчы аят. Ва якулул кафир, һәм әйтер шул көнне кафир ди, я лайтани кунту тураба, мин дә туфракка әйләнеп юкка чыксам иде дип әйтер ди. Шуңа күрә бу инде көннең үкенече, бу көннең хәсрәте шул кадәр булыр. Кешеләрнең менә гаҗәеп. Бу дөньяда кешенең иң курыкканы нәрсә? Үлем. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ал-мауту аллади тафирруна минху фаиннаху мулaqиkum. Җомга сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, сез нәфрәтләнгән үлем ди. Сез яратмыйсыз берегез дә үлемне. Ул барыбер сезгә киләчәк ди. Шуңа күрә бер кешенең дә үләсе килми. Кешенең иң курыкканы үлем. Үлем турында сөйли башласа, кит әле, астагфирулла. Башка бер сөйләле диләр. Хәтта пәйгамбәрбез ешрак искә алыгыз дигән. Чөнки ул кешене тәрбияли.
Әмма ләкин кыямәттә шул ук кешеләрнең булырга мөмкин. Алла сакласын. Хәлләре иң теләгән әйбер, иң зур хыял нәрсә? Мин хәзер үлсәм. Үлеп юкка чыксам. Менә шушы әйбер кытылу юлы буларак алар бер генә әйберне күрәләр. Ләкин ансы да юк. Шулаймы? Прилюдно бөтен кеше алдында үлемнең үзен үтерәчәкләр. Моннан тыш, без инде беләбез, кыямәт көнендә, безнең берничә генә минут калды, кыямәт көнендә кафирләр дөньялыкта хәтта ниндидер игелекле эш кылган булсалар да бөтенесе югалачак. Чөнки кафирның калбында иманы юк икән, бер Аллаһка гыйбадәте юк икән, аңа савап ник Аллаһ язырга тиеш? Может, дөньялыкта мактаганнардыр. Алганмы дөньяда? Газетка язганнардыр, телевизордан күрсәткәннәрдер, анда бизнес онлайнда мактап чыкканнардыр, медален түшенә тагып орденын биргәннәрдер, почетный фәлән, почетный төгән алгандыр. Дөньялыкта алды булды. Ләкин ничек Аллаһ үзенә күфрлек кылган һәм аның ризалыгы өчен эшләнмәгән эшне кабул итсен һәм аның әҗрен бирсен? Юк. Күрә дөньялыкта алдылар, ахирәттә аларга юк. Кемдер миллионнарча, миллиардларча садакалар биргән булар. Менә меценатлар бар. Әллә никадәр садакалар бирәләр. Әллә никадәр анда больницалар салалар, тегесен эшләр, бусын эшләр. Калбында иманы юк икән, кыямәттә берсен дә тапмаячак. Бөтенесе юкка чыга. Бетте. Берсе дә калмый. Һәм берсенең дә куанышы, аларга сөенеше булмаячак. Юкка чыга. Менә ничек итеп Коръанда күп аятлар бар аның турында. Күп аятлар бар. Ничек итеп Аллаһ Тәгалә мәсәлән яңгыр яудырып игеннәрне үтерә. Игеннәр бар иде, бетте. Яңгыр җуды да җибәрде. Шулай бит инде. Яки киресенчә кырлык биреп бар иде җимешләр, юкка чыктылар. Менә шуның кебек нәрсә? Тузанга әйләнә аларның кылган гамәлләре. Бетте. Бер нәрсәләр дә калмый. Бер нәрсәләр дә калмый. Әле тагын бер хәсрәт. Алар шушы соңгы вакытта бер-берсен гаепли башлаячаклар. Син гаепле, син гаепле. Атасы анасын гаепли, анасы атасын гаепли, баласын гаепли, ир хатынын гаепли, хатыны ирен гаепли. Бер-берсен каргарга тотыналар, бер-берсен таптарга тотыналар. Хәтта безнең белән аятлар узган дәрестә үттек. Әгәр дә бер кафиргә әз генә булса да газапны җиңеләйтәм, ләкин бөтен туганнарыңны, якыннарыңны утка тисәң, уйламаячакта. Бу дөньяда аңлап булмый аны. Бу дөньяда кеше ата баласы өчен утка да керә. Шулаймы? Бу дөньяда ана баласы өчен әллә нәрсәләр эшләргә әзер, ләкин кыямәттә түгел. Кыямәттә газап күргәч, анда каждый за себя. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез дә нәрсә диде? Бу дөньяда кирәк икән сорагыз диде. Кыямәттә түгел. Шуңа күрә нәрсә монда башланачак. Бик каты менә шушы бер-берсен гаепләүләр, бер-берсен каргаулар, гади халык каргыячак аларны җитәкләгән җитәкчеләрне. Монда сүз бара инде нинди имансызлыкка җитәкләп апарган. Даже менә мәсәлән ниндидер сектага алып кергәннәр аларны, ниндидер батыл юлга алып кергәннәр аларны, шушы батыл юлдан алып барганнар. Шуңа күрә аларны каргыячаклар. Кемдер җитәкчесен каргыячак. Чөнки мин синең кул астыңнан чыга алмадым. Кемдер хуҗасын аңа кыл булган, хуҗасы да путка табынган, кылын да табындырган. Ул шуны каргыячак. Менә шулай иттереп алар инде бер-берсен каргап, бер-берсенең остазларын каргап, чөнки улан өйрәткән бит яманлыкка. Шулай бит. Бик күп гади халык атеизмда үлгән, алар инде каргыячаклар, Ленин бабайларны бик каты каргыячаклар инде. За то, что аларга ярдылар. Шуңа күрә кемне гаепли ала, бөтенесен каргыячак. Һәм кешенең иманы булмаса, ул көнне аның дусты булмаячак. Ул иң дөньялыкта иң якын булган дуслар, алар Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Бер-берсенә дошман булырлар диде. Ярар, безнең иншалла һәм иң зур дошман кеше үз-үзенә булачак. Үзен үзе ул будет ненавидеть за то, что ул хакыйкать башын эшләтмәгән, хакыйкатькә иярмәгән. Ярар, киләсе дәрес шулай ук бераз гына нирәк инде, әз генә мөттәрәк монсы.
гөнаһлы мөселманнарның хәлләре. Аннары соң инде китәбез нигә? Тақва бәндәләрнең хәлләренә, иншалла. Ярар, субханакаллаһумма бихамдик, шаһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.